Кошкатау итегінде узушу Петров байрамы 25 ел инде зейлелерни үзенә җыя. Башкала кунакларын ипитыз, шәкшәк белән каршы алалар, изге шишмә суы белән сыйлыйлар. Традицион Петров эшләпәләрен кигертәләр. Бәйрәм чарасы халыкларның ныклы бәйләнеше дип исемләнгән сәхнәләштерелгән тамаша белән башланды. Петров урып җыю алдыннан рәхәтләнеп бер ял итеп алу бәйрәмендә район башлыгы да үзенең чыгышында шуны ассызыклый. Басуларда мул иген өлгереп килә. Районыбыз хезмәтчәннәренең 40 000 гектар җирдән бөртеклеләр уңышын җыеп аласы бар. Кошкатау итәгендә үткәрелүче Петров бәйрәме инде ширек гасыр безгә керәшен мәдәниятен таныту мәйданы буларак хезмәт итә. Кадерле дуслар, кырындашлар, барыгызны да ихлас күңелдән гаилә иминлеге, саулык, сәламәтлеге телим. Петров сезне тагы да зуррак эшләргә, изге гамәлләргә рухландырсын. Киләчәктә дә хезмәт кешесен зурлап, тырыш хезмәтебезнең нәтиҗәсен күреп, бергә ярдәмләшеп яшик. Илләребез тыныч, күгебез аяз, табыннар мал булсын. Кошкатау Петровы томбар гомергән данлыклы үз традициясе 25 еллык тарихы бар. Зәйр районында республикабызның 20% керәшеннәре яши. Бу бик күп. Рәхмәт әйтәсе килә шушы матур традицияләрне саклап калган өчен. Бәйрәмдә озын-озак гомер итүчеләр, күп ел бергә яшәүчеләр, яңа кавышучылар, яңа туган сабыйлары булган гаиләләр хөрмәтләнде. Петровны оештыруда һәм үткәрүдә күп еллар актив катнашканнар рәхмәт хатлары алды. Бүләкләү тантанасында БРИКС уеннары чемпионы Радик Сәләховкә район башлыгының мактау грамотасы тапшырылды. БРИКС илләре уеннары чемпионы Салахов Радик Сиреневич бүләкләнә. Котлыйбыз, хөрмәтле дуслар, сезнең алкышларыгыз. Вот наш победитель, он получает свою награду. Төп сәхнәдә җыр бөюләр, бәйрәм котлаулары яңгыраса, икенче урында Петров шибәр бәйгесе гөрләде. Таләпчән жюри Виктория Трофимованы җиңүче итеп сайлады. Елгы Петров 2024. Петров шибәре номинациясында Виктория Трофимова. Безнең алкышларыбыз. Бәйрәм программасы гадәттәгечә бай эчтәлекле. Монда теләгән һәркем үзен нинди дә булса бәйгедә сынап карый ала. Петров кунаклары халык уеннарында, спорт ярышларында актив катнаштылар. Аланның бер мәйданында татарча көрәш гөрләде. Бигрәк тә моңлы тавыш 60+ гаиләм гомер бишегем ашамлык бәйгеләрен халык үз итте. Татар эстрадасы артистлары үзләренең матур җырлары белән тамашачыны сөендерде. Күпләрнең яраткан җырчысы Виталий Агапов чыгышы бәйрәмгә тагын да ямьстәде. Ике 2024 елның Петров бәйрәме традицион учак тирәсендә дәвам итте. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре.